Хәерле сәгатьтә кадерле балалар, ата-әсәйләр, олата-өләсәйләр, бишек йырдарын көйләүсе, моңлы йәндәр һәм үз кулдары менән бишек эшләүсе осталар. Танышайык, мин Ләйсән булам. Был минең кызым Надлыкай. Без кызым менән һезне азна һайын бишек конкурсының 3 номинацияһында финалга үткән талантлар белән таныштырырбыз. Шулай ук финалчыларның һәр береһе күңеленә яткан башкорт һүзе әйтә. Азак шул һүзләрне кулланып, без өр-яңы бишек йырын яздырасакбыз. Шәп идея, шулай бит? Бишек конкурсына республикабыздың бар тарафтарынан 105 гариза кабул иттек. Башкортстаныбызда ит киткес ижади карашлы, йорт телле, оста куллы кешеләр яшәгәненә тагыла бер инандык. Өлкән яшьтәге инәйләрдән алып, сак теле асылган бәләкәстәргә тиклем моңлы бишек йырдары менән кыуандырды. Ә бишек эшләүсе осталар үзенчәлекле эшләре менән хайран калдырды. Бишек эшләү остаһы номинацияһына килгән бихисап эшләр арасында Гүзәл Хафизованың эшләре нәфислеге менән айырылып торды. Төптән уйлап, һүзен үлсәп әйтү хас Гүзәлгә. Һәр хәрәкәтендә агаска булган ихтирамы күренә. Гүзәл Хафизова, Бөрьян районы Гаделгәрәй авылы. Бишек эшләү остаһы номинацияһында финалга үтүсе. Тормыш девизы һәр вакыт максатка ынтылырга. Бәләкәстән агас менән кызыксынайым, атайым менән бергә йөреп мастерскойга, остаханага бергә йөреп, ул агас менән булышкан вакытта тоже үземә курсак эшләйм дип кыялатыргайым агастан. Шул хәтеремдә калган. Но эшләй алманым. Но курсак дип кыялана торгайным инде. Гүзәлдең олатаһы, атаһы ягынан олатаһы бик оста булган. Ул бәләкәй сактан ук иптәшләренә сепрәктән туп эшләгән. Шул хәтле оста. Мин килгәндә лә ул балаларга, безнең балаларга, олы малайдарыма инде уенсыктар эшләп бирде. Тагыла өлкән апайыма, шу олатайым тересагында самауыр эшләп биргән. Мотор итеп. Шул самауыр әле һаман йөри, ул комартка булып. Шул тоже хыялым минем. Самауыр эшләп карага үземсә. Эшләремдә күбрәк билеттер кулланырга тырышам. Иң яратып эшләгән билек минең шу нидән урындыктың баштары, шар яратам. Мин шар өстәлдәрдә шул шарды кулланырга тырышам. Йомыры булһын, матур булһын дип инде. Любой өстәлем алһаңда шар формаһы. Балаларым бөтәһе лә матур мин. Мин әйтмәйм. Һүз юк аларга, шөкер. Гүзәл айырыса оның осталыгын күрһәтә белә. Эсендәге матурлыкты тышка сыгарып күрһәтә белә бит инде. Менә шулай булгас, кеше тышкы матурлык менән генә матур булмай, эске матурлык менән дә матур булһаң, шул вакытта гына камил булаһың. Гаделгәрәй авылының Янбикә йыр ансамблендә шөгыльләнгән агынәйләргә сыгыш яһар өчен Гүзәл үз кулдары менән милли күлдәктәр теккән. Башкортстан инде гүзәл йөр юк Рәсәйлендә. Башкортстан инде гүзәл йөр юк Рәсәйлендә. Рәхәтләнеп һөйләшәбез матур башкорт телендә. Рәхәтләнеп һөйләшәбез матур башкорт телендә. Тудыр литерат итә үгеннәем. Тудыр литерат итә үгеннәем. Рәт итә тудыр литерат итә үгеннәем. Рәт итә тудыр литерат итә үгеннәем. Шүлгән тәш курсаулыгына минең эштәрдә ул минең классташым шунда эшләй. Шул бәләкәстән бергә укыгас, шу әдрәк хәләт бар икән белә. Шул заказдар бирә башлагайны диде агас менән эшләргә адактан яйлап корамалар, фандыктар, шул хүрәттәр, шул яйлап китте инде шундый заказдар. 2 ел элек заказ биргәннәр корамага. Оак башлаганмын да, зур итеп балатты. Шуны бөтер алмай, әле 2 ай эшләрем микән. Шуннан башка корамага тимәстәй булдым.
Малайдарым мастерскойда бірге үйрейдері біздің менен бәлекесіле үйрей, өзіне бысақ ішлейім деп. Жан үлкені ұзыр бысы шақай берді. Артық дұр болмаған ұзырдарды бысып бере ол. 2 ел әлік неткейні, лобзик алғайны қолына. Вақыты вақыныма ішқушақ ішлей. Нағытып әсейім де яратам. Нағытып. Атайым қырда ішлеп бұғас, мен әсейіме ярдам етем. Еден еуішам, посуда еуішам, тыштағы іштермен болам. Малайдарды ир кіші тәрбиелерге тиштіп барам. Ирхіз болмай ол малайға ир тәрбие керек бірінсі әреттен. Бақты менен ішке үйрей бітінді бірінсі 3 күн біздің аңлашылмасынлық келіп туайынды малайдар менен бір өзі ең алмай ата ішке сығып кеттейін ашылай. Шан атақтан яйға халып алабыз араларды. Берекет сақты әрлей тұрғайнылар, әзір қайы біріне мақтайтарды. Біз әсейме, атайме, шайылмен табиғатты ялтырға артабыз. Елқы сұқын гүліне барабыз. Шүрген таш мәмелияхіне барабыз. Ол мәмелия біздің ауылға яқынға шуға еш жүрейбіз. Ирим севірді әшлегес, өйдім ақса еткерем теп, шуға мен ішке сығырға рұқсат болманы, мен балалар тәрбиеленім, үйде дүния күттім, былтыр сақ ішке сығып, мектепте рәсім менен технология дәрістерін бере башланым. Балалар хүрәтті неменен башлайды? Офық қадығына нейме? Яйдан деймі? Пейзаж ол Табиғат. Ғайле татығылығы үшін бір-біріңді аңлау керек, наверное. Ир кешінен қатын қызға наз, қатын қыздан ирге хүрмет керек. Мен өзімді бәхетлі деп ғынай алам. 2 малайым бар, Аллаға шүкір, ирим бар, ішлеп үрі, ирим әрхет. Ярдам ете бүтін ішімделі. Малайларды иркелерге ярайдыр деп ойлайым мен. Білмейм, қыз кеше өзі яраттырат едер бітінде. Малайды бәлекестен иркелеп яратып өстері керек деп шайтып ішіткейнім. Балалардыға тыймайым өз фікірдерін әйтерге, болған телектерін әйтерге тыймайым, әйтендер дейім шан. Бишек проектына мен артыш деген хүзді тәқдім етерінім. Артыш біздің еліктен ата-бабаларыбыз қоланған шифалы дары үләні бишеккелі бейлегендер баланы насар көзден хақлау үшін. Сая рухлы Бүрьян кызы Гүзәл Хафизова безгә артыш дигән һүз бүләк итте. Табигатькә гашыйк, әзрәк кырысрак, шул ук вакытта их киткес мөлаем катын һәм назлы әсәй ул. Нәфис кенә кулдарына ир-ат коралы тотырга баднат итүе үзе батырлык. Килешәһегезме? Бәхетле гаиләлә генә бәхетле бала үтә. Бала йырлаган бишек йыры номинациясында финалга үтүсе Байрас Хагынбаев илгәдәклеге менән безне әсир итте. Кустыгы Гайсар өчен ул шәп агай, ата-әсәһе өчен ныклы терәк. Кояш йөреп ерактарда, кайтып төште офыктарга. Кояш йөреп ерактарда, кайтып төште офыктарга. Кояш йөреп ерактарда, Кояш йөреп ерактарга, кайтып төште офыктарда. Гайсар, кабатлан әле үзе генә. Байрас Хагынбаев, Өфе калаһы Нугай авылы. Бала башкарган бишек йыры номинациясында финалга үтүсе. Тормыш девизы хәрәкәттә бәрәкәт. Әйдәле йырды башынан алып йырлап карайлы. Әйдә. Кояш йөреп ерактарда, кайтып төште офыктарга. Yo'qlarga, yo'qlarga, yo'q
Байрасты ла, Гайсарды ла бишектә үстердек. Бишеккә баланы һалган сакта без һәр вакыт кайсы һалып сыга торгайнык. Чөнки кайнам ягынан да, әсәем ягынан да шундай ышану килә ине. Баланы яңгыдын калдырырга ярамай, әгәр калдырырга туры килһә, башысына кайсы һалып сыгарга дигән. Бала сақтан бишектә ятканда ук мен уларга курай моңдар уйнап һәр сак йоклата тургайным. Бәйгеләргә әзерләнгән вакытта ла улар һәр сак курай моңы олатуында үстеләр. Малайдарды тәрбияләүдә кайбердә аптырап китәбез. Төрле малайдар үстергән кешеләр менән кәңәшләшәбез. Ошо ердә кайһылай итәргә, был ердә нимә эшләргә дигән һымак. Чөнки малайдарга бер яктан йомшак та булу кирәк һымак, икенче яктан каты ла булырга кирәк һымак. Кайышты алырга туры килә. Кайышты зыңлатам, тиз генә үз урыннарына утыралар. Байрас, Гайсар икәүләр хисле, эмоциональ балалар. Бөтен әмәне йөрәкләренә якын алып, күңелләренә якын алып, шунда шулай итеп үсеп киләләр. Һәм мин уларны иркәләтергә тырышам. Ләкин кайһы вакытта әзрәк катылык та кирәк. Мин уларны тышта һәр сак үзем эшләгән эшләрдә эшләтәм. Утын булһын, картоф булһын, һәр сак авылда яшәгәс, белеп үсен эш нимә икән, нисек ризык, нисек килә. Шундай физик эшләрне эшләтергә тырышам. Һәм бүгенге көндә бит инде без агас ултырттык. Уны тамыр дип атанык бит инде. Емеше мул, тамыры нык булһын агасыгыздың. Күп итеп уңыш йырга ятһын. Бына шулай безнең телеканалга арналган Агас Сәүсә Нугай авылында. Тагын бер дәйде. Балаларына ошайтып, курайда уйнарга, өйрәнергә тырышабыз. Автосервиска баргайным, бер ташландык руль ята инде. Шуны алып кайттым да инде. Мына малайдарга машина эшләп ултырттым. Күрше малай менән үзебезнең малайдар рәхәтләнеп уйныйлар. Байрас инде атай миңа шуны каплап, ысын машинама эшләп бир инде дип ялвара инде. Ярай киләсәктә эшләп бирәмен. Бешеренергә яратабыз без малайдар менән. Улар мин кухняга инеп китү менән артымдан эреп сыгалар. Хәзер әсәй нимә бешерәһең? Без һиңа ярдәм итәйек дигәйнек, нимәләр эшләшәйек дип. Безнең гаиләбездә кешенең әйберенә тию тыелган, улларга тавыш күтәрү тыелган, ярдәм итәргә кирәк дигәнде аңлатып барабыз, өлкәннәргә ярдәм итәргә кирәк. Һәм Байраска һәр вакыт кустыңды кара, һин агай дип уны киселекле булырга өйрәтәбез инде. Ул әйтә башлаһа малайдарга мин кысылмайм. Ул мин әйтә башлаһам инде. Ул да кысылмай, чөнки кысылып әрләһәк малайдарның психикаһын бозуы бар дип уйлайбыз. Шуга беребез утпаганда икенчебез һау булып тора. Тормыш иптәшем Эльвира бик итәгатьле, бик тәртипле. Ул бишергән торттар бигрәк тәмле. Малайдар да мин дә нык яратып кабул итәләр.
Бишек зор дөньяга ишек. Молодец. Смотри. Ну, Мен зор Бишек яры өсөн мен қарама деген һүҙҙе тәҡдим итәм. Сөнки элек-электән бишектәрҙе ҡарама менән ябып килгәндәр бит инде балаға сит күҙҙәр ҡарамаһын өсөн, сит һүҙҙәр теймәһен өсөн, төрлө яуыз күҙҙәрҙән һаҡлар өсөн, шуның өсөн ҡарама тигән һүҙҙе тәҡдим итәм. Байрас Һағынбаевтан беҙгә матур башҡорт һүҙе ҡарама. Һағынбаевтар ғаиләһе милләт күрке. Донъялары бөтөн, балалары тәрбиәле. Байрастың исеме лә мәғәнәле. Башлап йөрөүсе тигәнде аңлата. Күркәм кешеләр менән аралашыу үҙе бер бәхет. Бала һәм өлкән кеше башҡарыуында бишек йыры номинацияһында финалға Яңауыл ҡалаһының балалар сәнғәт мәктәбе уҡытыусыһы Хәлисә Насибуллина үҙенең уҡыусылары менән үтте. Халыҡ ижадына һөйөү тәрбиәләйем ти. Хәлисә Исламғали ҡыҙы. Йоҡла балам, һин балам, һине бишеккә һалам, һин йоҡода ваҡытта, үҙем яныңда ҡалам. Ал бишеге бар уның, гөл бишеге бар уның, тәрбиәләп үҫтерергә ата-әсәһе бар уның. Әли-бәли итер ул, йоҡаларға китер ул, бәү-бәү итеп күҙ йомоп, изрәп килнә китер ул. Әли-бәли итер ул, әли-бәли итер ул, үсеп кенә китер ул, йүгереп кенә китер ул. Әли-бәли бәпәйе, ҡая киткән әсәйе, ҡайынлыҡҡа елләккә, бәләкәскә бүләккә. Хәлисә Насибуллина уҡыусылары менән Яңауыл ҡалаһы бала һәм өлкән кеше башҡарған бишек йыры номинацияһында финалға үтеүселәр. Тормош девизы ғаиләлә йәшәһен татыулыҡ, ташламаһын һаулыҡ. Бишек йырҙары бик кәрәк. Сөнки бишек йырҙары уже онотолоп бара. Бишек йырҙарын китаптарҙан ҡарап, әсәйемдән, оласәйемдән ишеткән йырҙарҙы шулай өйрәндек балалар белән. Барыһы ла өйҙәрендә бишек йырҙарын ишетеп үҫмәгән. Шуңа алар бик оҡшаны аларға. Аларҙың иҫтәрендә ҡалды һәр үҫкәс тә алар шушыны ҡулланырлар тип уйлайым. Хәлисә Исмәғилевна усал түгел. Мин Хәлисә Исмәғилевна бик яратам. Ул безгә халыҡ йырҙары өйрәтә. Бишек йырҙарын менә шушы йыйып бардым инде. Төрлө газет журналлардан элекке ноталар белән дә килә бит инде. Шуларны ҡырҡып йыйып бардым инде. Менә үҙемнең балама иғтибар бик етмәде. Ул уҡыны музыка мәктәбендә. Ҡурайда ул әҙерәк уйнай. Шунан баян класын бетерҙе. Шунан нишләптер инде шул нефтяниклар буйынса китте инде. Менә шул үҙебеҙҙекенә бик етеңкерәмәй менә шул. Был балаларға килгәндә бөтөн булмышымды бирергә тырышам инде.
Халисе гел конкурсларга йөрөй, Тауфага, Октябрьские, төрле конкурсларга бара инде, Казанга да барды. Ул чактан үзем калам инде өйдә. Иптәшем төрле вакыт була инде, куәтләп бетермәй кайсагында, сөнки гел юлда катнашкы килә бит инде. Шуннан аннан үзе дә бик аңлай инде менә шушыларның ни тиклем кирәк икәнен аңлай ул. Ана шулай минем укучыларыма һөйнә ул шулай. Минем иптәшем Фирдәүс башкорт милли халык ашларын бик ярата, бауырсакты, бәлеште, кыстыбый пешереп ашатам мин аңа. Атай кеше көчлерәк булырга тиеш бит инде ул. Менә Коръән китабында да шулай язылган бит инде. Атай кеше баш булырга тиеш дип. Атаң нимә дип әйтә? Менә шуны тыңларга кирәк. Атаңдан һора тимен инде. Әл дә шулай. Атаңдан һора. Әйдә атаң белән һөйләшеп карыйк тимен. Башта минем белән ул серләшеп ала. Аннан атайга әйтәбез инде шулай. Әл дә шулай. Тормыш яме яшәүдә, яшәүдең яме гаиләлә ти Халисә апай. Ис киткес акыллы фикер, шулай бит? Бәлек чакта әтигә мин гел булышадыр. Әтей мине гел үзе белән аладыр, үрәтергә, күрсәтергә бөтен әйберне. Малайларны яшьтән үк эшкә үрәтергә кирәк. Самое главное, эшләргә белсәләр, гөлтеге телефонда чукып кына утырмаска, чтобы эшләп бүрәнсеннәр. Эшне яратып эшләсәң, бөтен эштә кулдан килә ул. Үзем өчен түгел, былай гына эшләйм дисәң инде, балта белән чапканда да кыек чабасың инде. Тәдәрәләрнең рисунктарында алар үзләре эшләйләр, эшләнеләр инде. Үзләре яһатып алып кайттылар, үзләре куялар менә шушыларны. Менәм дә өйдең алдын әле генә эшләп беттеләр агастан менә. Гаилә тату булсын өчен бер-береңне аңлап яшәсәң, тату яшәйсең. Сабырлык кирәк, ана шул сабырлык булса, инде барыһы ла үтеп тора, авырлыктарны иңәргә була. Мин иптәшемә хөрмәт итеп, по отчеству гына эндәшәм, Ислам Галиевна гына дип. Өйрәнеп беткән инде, күнеге беткән шуңа. Мин аңа Фирдәүс димен инде, Фирдәүс матур исем бит инде. Гаилә бар, өй бар. Малай үстердек, малайның үзенең гаиләсе бар. Мин думаю, ул зур бәхет. Мин бишек yerine менә тәңкә һүзен тәкъдим итәр идем. Олысыйлар әйтә торгайналар, баш астына тәңкә халырга. Әгәр дә укытучылары күңеленә юл таба белә икән, димәк ул ысынлап та үз һөнәренең остаһы. Халисә Насибуллинаның укучылары бәхетле, сөнки укытучы бала күңелен үстерә. Бишек конкурсы финалына үтүчеләрдән яңа йыр өчен 3 яңа һүз өстәлде. Артыш, корама һәм тәңкә. Онытылып барган бишек йырдарын яңынан тергедеп, халкыбызның рухи хазинаһын киләсәк буынга җиткерәйек. Композиторларыбыз иҗат иткән моңлы көйләр менән бала күңелен имләйек. Газиз туган телебезне бергәләп үстерәйек. Ә без, Наза кызым һәм мин, һезнең менән киләһе очрашканга тиклем хушлашабыз. Күңел бишеген бергәләп бәүелтәйек. Наза? Ничек бажыйһың һин?
Әп